Мәсәлән, лимонның бу чыгарылышында Казан шәһәрендә җәмәгать транспортында йөрү өчен бәяләр арту, Мордовиядагы башлангыч сыйныфлар укытучысыннан стартап һәм Тува халкының ярлылыгы мәсьәләсенә бәйле тикшеренүләр. Ә хәзер тулырак. Татарстан Республикасының Тарифлар комитеты Казан исполкомының җәмәгать транспортына бәяләрне арттыру тәкъдимен кабул иткән һәм тиздән рәсми документ әзер булганнан соң 10 көн үткәч безнең җәмәгать транспортларында наличка белән кәгазь яки тимер акча белән түләгән очракта бәяләр 5 сумга артачак, ягъни 35 сум булачак. Банк карталары белән түләгәндә элеккечә 30 сум булып, транспорт карталары белән түләгәндә шулай ук элеккечә 27 сум булып калачак. Бу транспорт юнәлешенең транспорт системасының Казанда узган ел белән чагыштырганда 150 мең сумга якын югалтулар кичерүенә бәйле һәм шулай ук 2019 ел белән чагыштырганда пассажиропоток Казан шәһәрендә 30%-ка кимегән. Шуңа бәйле бәяләрне арттырганнар һәм бу инде миңа калса күпмедер читләтеп булса да халыкның банк карталары белән күбрәк куллансын өчен һәм кәгазь акчаларны киметү өчен һәм шулай ук кондукторларның үз кесәләренә акчаны шудырып баруны киметү өчен дә эшләнә торган әйбердер. Мин үзем карта белән йөргәч һәм бик күп кеше карта белән йөргәч әле моны ниндидер начар әйбер, начар хәбәр дип әйтәсе килми. Әби-бабайларда хәзер күпчелек транспорт карталары белән түлиләр инде. Әмма бу хәбәр янында тагын бер хәбәр бар. Казандагы күп җәмәгать транспортларына камералар алып куячаклар. Ул куяннарны тоту өчен була инде билетсыз йөрүчеләрне йөзләрен фотога төшереп, аларны ябка тарту өчен буламы инде, кирәк булачак. Мин аңламыйм, сезнең акчагыз бар, әллә никадәр сумга камералар аларга, которые кешенең йөзен прям яхшы итеп сурәткә төшереп калалар. 150 миллионлык югалтуларны капларлык акча юк. Мантык. Хәзер Мордовиядәге башлангыч сыйныфлар укытучысыннан искиткеч стартап һәм башка сыймаслык әрсезлек үрнәге. Кыскасы, Мордовиядәге башлангыч сыйныфлар укытучысы Светлана Юртайкина үзенең укучылары белән спортзалда жмурки уены еш уйный торган була. Ул уенны гына түгел, күзләрне бәйли торган башка уеннарда. Башлангыч сыйныф укучылары белән уйныйсың бит инде анда уеннар нәрсәсе бар аның. Әмма ул уеннарны башлар алдыннан балаларның кыйммәтле заркан эшләнмәләрен салдырып ала торган була. Янәсе сез уйнаганда күзләрегез бәйләнгән булганга күрә яраланырга мөмкинсез, бер-берегезгә зыян китергә мөмкинсез дип. Һәм шулай ук балаларны мәктәпкә килгәч, мәктәптән киткәндә, киендергәндә, чишендергәндә ярдәм итеп, якаларын рәтләгән булып эшли инде укытучы һәм шуннан соң кайбер әти-әниләр игътибар итә башлыйлар аларның балаларының шул муеннарындагы алтын, көмеш эшләнмәләре югалуларына. Бу сыйныфтан 6 укучының әти-әнисе прокуратурага хат язалар һәм тикшерү барышында чынлап та ачыклана, ул укытучының балалардан шундый заркан эшләнмәләрен салдырып, аларны ломбардка илтүен һәм шуның нәтиҗәсендә 2020 елның ноябрь азагыннан 2021 елның февраль аена кадәр 117 мең акча эшләү ломбардка илтеп әлеге эшләнмәләрне. Монда искәрчә Дмитрий Медведевның укытучылар бу һөнәрне йөрәге кушканга сайларга тиеш, акча эшлиселәре килсә бизнеска барсыннар дигәннәре. Һәм менә монда шундый үрнәк, укытучы 2 куянның койрыгын 1 ел тоткан, йөрәге кушкан эш белән дә шөгыльләнә, бизнес белән дә шөгыльләнә. Бу укытучының шушы гамәлләр өчен аны җинаять җаваплылыгына тартачаклар һәм ул үз җәзасын алачак. Әмма бу мәсьәләнең әзрәк кенә икенче ягына да игътибар итәсе килә. Нәрсәгә башлангыч сыйныф укучысына алтын эшләнмәләр эләргә? Бу әти-әниләргә сорау инде. Ярар монда укытучысы талаган инде моны, йомшак кына башыннан сыйпап кына бала аңламыйча да калган. Урамда барганда берәр төрле белмим инде маньяк ише, берәр урлаучы ул бит урлап кына калмаска мөмкин, башка бер дә эшләргә мөмкин. Бу курбанны гаепләү түгел, курбан үзе гаепле дигән сүзгә бәйләнү түгел. Просто балага нәрсәгә алтын эшләнмәләре? Балага кирәкме ул? Бала үзе сорыймы аны? Минем менә шундый алтын, көмеш әйберләр табып бирәсе килә, алып бирегез әле миңа дип. Миңа калса юк. Миңа калса ул әти-әниләрнең бер-берсе арасында менә без булдырабыз, безнең акчабыз бар дигән әйберне күрсәтү өчен балаларына тагып җибәрү галәмәте.
керекми балага ул әйбер. Балашага керек шундай побрякушкалар, жин орзан очсузлы әйберләр, аңа сезнең көмеш алтын әйберләрегез пычагыма да керек түгел. Тува Республикасы җитәкчесе Шолбан Караол Тува институты коллективы белән очрашу барышында Тува халкының ярлылыгы проблемасына кагылып үтә. Кагылып кына калмый, фән эшлекләренә һәм галимнәргә шундый дәгъва да белдерә, шелтә белдерә. Менә шундый зур проблема безнең республикабызда. Нишләп сез аны тикшермисез, нишләп сез бернинди фәнни эшләр эшләмисез бу темага бәйле дип әйтә. Аның сүзләренчә, Тува Республикасына фәннең, фәнни берләшмәләрнең әлеге проблеманы хәл итүгә ярдәме җитми, аларның сүзе һәм фикерләре җитми икән. Менә акча белән ниндидер дәүләт ярдәме белән бу проблеманы хәл итәсе урынга, анда менә шулай фәнни мәкаләләр язырга кирәк икән һәм менә шул рәвешле без барлык проблемаларны хәл итә алачакбыз. Моннан көләсе килә инде, тик икенче яктан, бу шундый бәлки без әле аңлап бетермәгән искиткеч шәп ысулдыр ярлылыкны хәл итәргә. Менә без берәр ел күзәтеп карыйк, бәлки ул әзрәк селкетердә үзенең галимнәрен республикасындагы һәм ниндидер бер ачыш ясарлар һәм ярлылык просто бетә. Шуңа күрә алдан нәтиҗәләр ясамыйк, күзәтик. Хәзер бу катлаулы, каршылыклы темалардан соң бер мими хәбәр. Бөекбританияда яшәүче бер хатын-кыз үзенең алтын балыгына спасательный жилет ясата махсус. Улан тик томалыгына ясатмый, аның алтын балыгында балыкның йөзү куыгына бәйле дәвалап булмый торган авыру бар. Һәм шул авыру нәтиҗәсендә балык еш кына менә шулай йөзеп барган җиреннән әйләнә һәм төпкә төшеп китә. Һәм кире күтәрелә алмый күпмедер вакыт. Балыкка озак вакыт төптә йөрү зыянлы һәм шуңа күрә ул менә шундый спасательный жилет сатып ала. Карасаң, нинди сөйкемле һәм бәхетле балык. Кайбер кешеләр үзләренең балаларын ул кадәр тәрбияләмиләр, бу хатын-кыз үзенең балыгын тәрбияләгән шикелле. Шундый рәхәт. Татарстанда аномаль салкын һава торышына бәйле рәвештә шторм кисәтүе игълан ителде. Һәм синоптиклар сүзләренчә, мондый салкын һава торышы әле 25 февральгә кадәр, димәк, бер атнага якын дәвам итәчәк. Салкын һава торышы дәвам итәчәк икән, димәк, инде аяк астындагы бузлавыклар да әле булачак дигән сүз. Шуңа бәйле сезгә сорау бирәсе килә. Бу бузлавыкларда инде ничә тапкыр таеп егылырга өлгердегез? Мин, мәсәлән, бер тапкыр уң кулымны авырттырдым егылып, анда ушиб булды. Икенчесендә менә тезем белән килеп төштем берничә көнлек, һәм анда синяк бар, шундый зур зәңгәр ямсыз. Сез ничә тапкыр егылдыгыз? Һәм миңа калса, бу салкыннар дәвам итсә, әле тагын әллә ничә тапкыр егылачакмын. Мин шуңа күрә барган вакытта сак кына, карап кына, әкрен генә йөрибез һәм үзебезнең генә түгел, үзебезнең янәшәдә барган кешеләрне дә саклап, кадерләп йөрибез. Без бер-беребезнең кадерен белмәсәк, кем белер. Шуның белән шул, сезнең белән гүзәл иде. Сау булыгыз.